Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллахи нахмадуху ва настаъинуху ва настагъфирух. Ва нуъмину бихи ва таваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яхдихиллаху фала мудилла лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Әшһәду ан ла илаһа иллаллах вахдаху ла шарика лах ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحبه أجمعين. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Телгә хуҗа булмау дигән темасы булачак, иншалла. Тел инде ул адәм баласының үзе зур да түгел, кечкенә. Ул инде аның сөяге дә юк. Ул селкенә. Ну, нәрсәдер сөйли, нәрсәдер сөйли. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисләре бар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйткән: "Ла тукассирул калама бигайри зикриллахи фа инна касратал калами бигайри зикриллахи касватун лил кальби. Ва инна абгада наси мин Аллахи аль-кальбул каси." Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әйтте, Аллаһның зикереннән башка сүзләрне күп сөйләмә. Аллаһның зикер, зикер дигән сүз Аллаһны искә төшерү. Аллаһ Тәгаләне зикер итү инде ул ла илаһа иллаллаһ дип әйтү. Мухаммад Расулуллаһ дип әйтү, ла илаһа илlallah Мухаммад Расулуллаһ. Яисә әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммад Расулуллаһ дип әйтү. Аллаһу акбар дип әйтү, азан, Аллаһны искә төшерү, намаз, Аллаһны искә төшерү, субханаллаһ дип әйтү, альхамдулилла дип, ягъни тасбих, зикерләр бу зикергә керә. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Аллаһның зикереннән башка сүзләрне күп сөйләмә ди. Ягъни нәрсә дигән сүз бу? Күбрәк Аллаһны искә төшер дигән. Күбрәк Аллаһны искә төшерсәң, кыямәт көндә синең өчен ул савап булып булачак. Әҗер булачак. Аллаһ Тәгалә аның өчен җимахларны бирәчәк, иншаллаһ. Дөреслектә Аллаһның зикереннән башка сүзләрне күп сөйләү күңелне катыра. Аллаһтан иң ерак кеше каты күңелле кеше. Ә ничек кешенең каты катылана сон күңеле? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә килә, ул әйтте, тәндә бер агъза бу бар ди. Әгәр дә ул шушы агъза төзек булса ди, бөтен тән дә төзек була ди. Әгәр дә шушы агъза начар булса ди, бөтен тән дә начар булачак ди, бозык булачак ди. Белегез, ул калиб ди кешенең ди, калиб. Калиб дигән сүз кешенең күңеле. Һәм кешенең күңеле ул шундый әйбер, ул губка кебек. Ул аңар сеңдереп бара. Ну, менә, мәсәлән, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үзеңә дусны да яхшыны сайла ди. Әгәр дә дусны начар сайласаң, бөтен начарлык сиңа сеңеп барачак. И хәдисләрдә килә, яхшы дусның мисалы ди, миск сатучы кебек ди. Миск дигән сүз мускус, ягъни исле май. Ягъни, мәсәлән, берәр кеше янына киләсең икән, исле май сата икән. Ну, мәсәлән, кибеткә керәсең, исле май сатучы. Яисә син аны сатып аласың. Сатып алмасаң да, сиңа аның исе сеңә ди. Ягъни исле майның исе сеңәргә мөмкин сиңа. Мәсәлән, анда шундый кибеткә кердең икән, бар ниндидер исе сеңмәсә дә, бар аның тәмле исе бар. Ә начар дусның мисалы ди, тимерче кебек ди. Ягъни менә тимерче тимер э, ясый бит әле анда кузнец дип әйтәбез инде, димме? Яисә ул синең киемеңне яндыра ди. Киемеңне яндырмаса ди, бар начар исе сеңә ди. Ягъни кузнец янында булсан, хотя бы синең ул киемен яндырмасаң да бар исе начар сеңә. Нәкъ шулай ук яхшы дусның мисалы да шулай ук, начар дусның да мисалы шулай ук. Мәсәлән, яхшы дуслар белән бергә йөрсәң, син алардан бар яхшы әйбер аласың. Ә начар дуслар белән бергә булсаң, син аннан барыбер алмасаң да, ул барыбер сиңа күңелгә керә. Ну, менә мәсәлән, керәсең икән машина ремонтларга. Машина куясын, анда бит инде сүгенеп йөрүчеләр күп анда. Хотя син анда бернәрсә эшләмисең. И кире машина алдың, кире машина белән кайтасың, шушы сүгенү сүзләре синең башта уже йөри. Уже күңелгә керә. Менә күңел шундый нечкә әйбер, ул аңар керә. Ә ничек, мәсәлән, бигрәк тә яшь вакытында керә ул. Яшьләрнең менә, мәсәлән, 10 яшьтән, 12 яшьтән, 14 яшьтән, 15, 16 яшьтән алар бөтенесе крутой буласы килә, бөтенесе тәмәке тартасы килә, бөтенесе хәмерне дә эчеп карыйсы килә, зур буласы килә. И дуслар белән йөри-йөри, и аңар хотя ул аның белән тартмаса да, аның белән аракы эчмәсә дә, бер ике бер йөрде, ике ике тапкыр йөрде, ун тапкыр йөрде, и раз уже кызыксына башлады. Ә мин дә тартып карап карамасам, карасам нәрсә була микән дип. Менә уже кызыксыну уже все кереп китте дигән сүз. И поэтому үзеңә яхшы дусны сайла дигән. Ул күңелне боза. Начар дусны сайласаң, күңелне боза. Күңелне сакларга кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, адәм баласының яхшылыкка өндәү, начарлыктан тыю һәм Аллаһны зикер итү сүзләреннән кала, башка сүзләре аның файдасына аның файдасына булмаячак. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, адәм баласының яисә ул яхшылыкка өнди, яисә начарлыктан тыя, яисә Аллаһны зикер итә. Ә башка сүзләре Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, аның файдасына булмаячак дип әйтте. Ягъни бар сүзләр харам сүзләр, бар хәләл сүзләр, бар тагын да яхшырак сүзләр Аллаһны искә төшерү. Хәләл сүзләр просто син сүзне сөйлисең инде, просто теге Аллаһ Тәгаләне искә төшермисең, просто просто сөйләшәсең. Ул хәләл сүз. Ә харам сүз, мәсәлән, ул сүгенәсең икән, гайбәт сөйлисең икән, ну, менә шундый Аллаһ Тәгалә яратмаган сүзләр. Андар Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, бәндә телен тыймыйча торып, иманның хакыйкатенә ирешмәячәк. Телне безне сакларга кирәк. Начар сүзләрдән, гайбәтләрдән, сүгенүләрдән сакларга кирәк. Чөнки фәрештә яза. Фәрештә яза. Моңар дәлил бар. Аят килә, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ма ялфизу мин каулин илля ләдәйхи ракибун гатид." Сөйләнгән һәрбер сүзне көтеп утыручы фәрештә бар ди. Ягъни без бөтен нинди генә сүзне әйтмәсен, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, 50 сүрә 18 аятта, кеше нинди генә сүзне сөйләмәсен, монда фәрештә яза. Ягъни кешенең дөньясында да бар видеокамералар. Видеокамералар язып бара безнең. Ә Аллаһ Тәгаләнең дөньясында видеокамера более мощнее, более современнерак. Ул фәрештә язып бара бөтенесен. Ун якка яхшы гамәлләрне яза дигән, сул якка начар гамәлләрне яза. Кеше сүзне әйтте икән, бисмилләне әйтте икән, мәсәлән, ун якка язды. Сүгенде икән, сул якка яза. Но хәдистә килгәнчә, әле Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, 6 сәгать сул якта торган фәрештә язмыйча тора, бәлки кеше үкенер, Аллаһтан гафу сорар. Мәсәлән, кеше гайбәт сөйләдеме или Аллаһ э, сүгенде, начар сүзне әйтте икән, и раз 6 сәгать эчендә Аллаһтан гафу сорады. Сул яктан алып, уң якка язып куялар. Гафу сораса Аллаһ Тәгаләдән. Так, аннары дәвам итәбез. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хәдисләрендә килә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, дөреслектә кеше үзе дә сизмәстән Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган бер сүзне әйтеп ташлый. Һәм ул шуның белән тамукка төшеп китә. Кеше сөйләшә, мәсәлән. Сөйләшә, сөйләшә, сөйләшә. И сизми нәрсә сөйләгәнен. Но Аллаһ Тәгалә каршында теге дөньяда Алла сакласын, тәмугка төшеп китәргә мөмкин шул сәбәпле инде. Шушы әйткән сүз сәбәпле. Алла Тәгалә түбән дәрәҗәгә төшерә. И киресенчә, кеше шундый сүз әйтергә мөмкин, Алла Тәгаләнең дәрәҗәсен күтәрә икән. Әгәр дә ул яхшы сүз сөйләсә. Тагы дәвам итәбез. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи хәдисендә килә. Мин хуснил исламил мар'i таркуху ма ла я'нихи. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, кешенең үзенә кагылмаган нәрсәне ташлавы аның исламы күркәм булуын күрсәтә. Ягъни кешенең күркәм, ягъни син ислам динне күркәм тотасың килә икән, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, сиңа кагылмаган нәрсәгә кермә дигән. То есть сиңа ул кагылмый. То, что тебя не касается, туда не суйся дигән сүзе. Не суй нос туда, куда тебя не касается. Менә мәсәлән, бер кешегә кердең икән, шакыдың. Кеше чыкмый. Тагын шакан, тагын чыкмый, тагын шакан, тагын чыкмый. И син китәсең, бөтен авылга сүз таратасың аның турында, менә мин э, килдем, ул чыкмады. То есть аның чыгуы, чыкмавы это аның хакы, это его право. Ә синең право аның турында начар сүз сөйләмәү. Син аның турында сөйләмисең. Да, ул чыкмады, бәлки какой-то, может, причина булгандыр. И шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кешеләр начар, кешеләр турында начар уйламагыз ди. Кешеләр турында начар уйламагыз ди. Бер вакыт инде бер авылда бер хатын теге бер умартачы турыннан бер начар сүз сөйләде. Әйтик, менә мин күрдем бит, ул бит теге балны болгата ди, теге нәрсә мин күрдем ди, нәрсә белән болгатты, болгатты ди. Ну, мин әйтәм, бәлки ул балны болгатмагандыр, бәлки башка әйбер болгаткандыр. Юк, юк, дип әйтә. И бөтен авылга тарата менә шулай итеп. Ул 100% әле не уверен, ул нәрсәне аны болгата, может ул башка әйберне болгатадыр. Аның башына шайтан вәсвәсә кылды, и бөтен авылга таратып китте менә шулай итеп. То есть Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, сакланыгыз предположениедән дип. То есть предположение дигән сүз кеше син кеше турында начар уй килде сиңа. Это предположение. Синең аның турында доказательство юк. Хотя доказательство булса да, син не имеешь права аның турында сүз таратырга. Мәсәлән, доказательство бар икән, күрдең икән, мәсәлән, ул балны болгатты икән, Син не имеешь права аның турында начар сүз таратырга. Аның янына киләсен дә и аңар аңар үгетлисен. Аныңа, лично, кеше күрмәгәндә. Әйтәсен, болай ярамый бит. Болай Аллаһ Тәгалә болай итә, тегеләй итә дип әйтәсең аңар. Менә ул вакытта по-мусульмански була. Ул вакытында. Так, менә бу тел бәласе дигән сүз. Алла сакласын, Аллаһ Тәгалә каршында без ала аның өчен җавап бирәбез. Дәвам итәбез. Кыямәт көндә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, гөнаһы иң күп кеше дөньяда вакытта буш файдасыз сүзен күп сөйләүче дип килә. Менә кыямәт көнендә гөнаһысы иң күп кеше кем була? Дөньяда буш сүз файдасыз сөйләгән кеше дип килә. И поэтому безнең телне нужно теге үзебезнең теге акыл аркылы үткәрергә. Кайбер сахабалар булдылар, мәсәлән, даже таш йөткәннәр авызында. Ни өчен? Чтобы начар сүз сөйләмәсен өчен инде. Мәсәлән, кеше белән аралаша икән, и берәр сүз сөйләсе килә икән, раз уйлый, бу яхшы сүз микән, начар микән? Яхшы булса сөйли, начар булса сөйләми. И поэтому сүзләр төрлечә бар. Мәсәлән, беренчесе зарар китергән сүзләр бар. Икенчесе файда китергән китерә торган сүзләре бар. Өченчесе зарары да бар, файдасы да бар. Дүртенчесе берсе дә юк. Берсе дә юк. Беренчесе зарары булса, аны сөйләргә ярамый, ул харам. Икенчесе файдасы булса, син аны сөйләргә тиеш. Обязан аны сөйләргә. Ә зарары да, файдасы да булса, ул вакытта карыйсың. Зарары күбрәк микән, файдасы күбрәк микән? Зарары күбрәк булса, сөйләмисең, файдасы күбрәк булса, сөйлисең. Дүртенчесе, берсе дә юк, сөйләмисең инде. Файдасы да юк, зыяны да юк, ул вакытта сөйләмисең. И поэтому мы несем ответственность Аллаһ каршында үзебезнең тел өчен. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көндә ди, кеше тамукка ике агза өчен керер ди күбрәк. Беренчесе тел дип күрсәтте, икенчесе җенси агза дип күрсәтте. Шушы ике агза өчен кеше тамукка иң күп керү керүче керүчеләр булачак икән. Шуның өчен без ответственный Аллаһ Тәгалә каршында шушы ике агза агза өчен инде. Бигрәк тә тел өчен. Субханaka ва бихамдика ашһаду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк. Вассамигу дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قصر وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اللهم ارحم الخلفاء الراشدين عمر المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزيدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.